Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Президентның эшлекле очрашулары. Кыргызстан, Үзбәкстан, Таҗикстан премьер-министрлары белән очрашуда ниләр хакында килешәләр? Гөлнәс Сәйфетдинова. Тарихи әһәмияткә ия булган дәрес. Сугышка киткәндә минем үземнең шәхсәнигә 20 көн булган. Ул кисен күрмәгән, ул белмәгән. Мәктәптә узган җиңү диктантында Илдар Сафиуллинда булып кайтты. 44 еллык судьялык стажы булган Геннадий Барановка 80 яшь. Очень приятно. Находясь в отставке, скучаешь по трудовому коллективу. Татарстан югары судын иң катлаулы чырларда җитәкләгән юбиляр белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Казанда зур халыкара вакыйга бара. Иртәгә Башкалада Евразиянең хөкүмәтара советы утырышы ачылачак. Бүген анда катнашырга килгән җитәкчеләрнең эшлекле очрашулары дәвам итте. Исегезгә төшерәбез, кичә Казанга советта катнашырга Россия, Казакстан, Кыргызстан, Беларусь Республикасы премьер-министрлары килде. Утырыш җомга көнне Казан ратушасында Михаил Мишустин җитәкчелегендә узачак. Көн тәртибендә Евразия икътисади берлеге кысаларында интеграция мәсьәләләрен карау. Утырышта катнашу өчен җитәкчеләр Казанга көн дәвамында килде. Таҗикстан премьер-министры Кохир Расулзаданы самолеттан Татарстан хөкүмәт рәисе Алексей Песошин каршы ала. Аннан аэропортка Үзбәкстан премьер-министры Абдулла Арипов утырган самолет төшә. Соңрак монда Әрмәнстан премьер-министры вазифасын башкаручы Никол Пашинянны каршы алдылар. Кичке якта Төркмәнстан премьер-министры Сердар Бердымөхәммәдов килде. Бүген премьер-министр Михаил Мишустин Үзбәкстан, Таҗикстан, Кыргызстан һәм Әрмәнстан хөкүмәте рәисләре белән очрашты. Сүз коронавирус һәм аның икътисадка тәэсире турында бара. Товар әйләнеше ни дәрәҗәдә кимегән һәм күрсәткечләре кабат арттыру өчен нинди юллар тәкъдим ителә? Тулырак алдагы материалда. Россия премьер-министры Михаил Мишустин Таҗикстандагы хезмәттәше Кохир Расулзада белән пандемия мәсьәләләре турында фикер алыша. Ике арадагы хезмәттәшлеккә вирус начар тәэсир ясаган. Узган ел товар әйләнеше 15%-ка кимегән. Республика Таджикистан традиционно является нашим партнером. Таҗикстан безнең өчен стратегик партнер, Үзәк Азиядәге дустыбыз. Мөнәсәбәтләребез һәр вакыт дуслык, үзара хөрмәт һәм кардәшлеккә нигезләнгән. Уртак тырышлык белән хезмәттәшлекне тагын да ныгытып, күрсәткечләрне арттырырбыз дип өметләнәм. Тагын бер тема пандемия. Былтыр безнең ил Таҗикстанга коронавирусны ачыкларга мөмкинлек бирә торган тестлар җибәргән булган. Хәзер Таҗикстан Россиядән ковидка каршы вакцина белән тәэмин итүдә ярдәм сорый. Әлегә анда Британия вакцинасын кулланалар. Население Таджикистана больше доверяет именно российским вакцинам. Таҗикстан халкы Россия вакциналарына күбрәк ышана. Быелның февраль аенда мин сезгә рәсми мөрәҗәгать җибәрдем. Анда Таҗикстанга бер партия Россия вакцинасын бирү мөмкинлеген карауны сорадым. Шуннан соң Россия хөкүмәте рәисе Үзбәкстандагы хезмәттәшен кабул итте. Абдулла Арипов белән очрашуда сүз ике ил арасындагы хезмәттәшлекне ныгыту турында барды. Шулай ук вакцина хакында да сөйләштеләр. Мы приветствуем начало поставок вакцин Спутник Ви в Узбекистан. Үзбәкстанда Спутник Ви вакцинасын уңышлы гына ясата башладылар. Сездән аның күләмен арттыруны сорыйсы килә. Без килешүне узайтырга әзер. Үзбәкстанда да вакцина җитештерә башлыйсыбыз килә. Мы занимаемся также подготовкой запуска производства вакцины Спутник на территории Узбекистана. Без хәзер Спутникны Үзбәкстанда җитештерә башларга әзерләнәбез. Россия Үзбәкстанның иң алдынгы сәүдә партнерларының берсе. Ике арада товар әйләнеше 16%-ка арткан. 2019 ел белән чагыштырганда 6 миллиард доллар. Бигрәк тә авыл хуҗалыгы тармагында уңышлар зур. Чираттагы очрашу Кыргызстан премьер-министры Улукбек Марипов белән хөкүмәт рәисләре илләр арасындагы хезмәттәшлек турында әңгәмә кыра. Быел Россиядә Кыргызстан, Кыргызстанда Россия елы. Россия, Киргизия стратегические партнеры. Россия белән Кыргызстан хезмәттәшләр, мөнәсәбәтләребез күптәнге. Товар әйләнеше кимесә дә, авыл хуҗалыгы товарлары алмашы арткан. Кыргызстанда безнең инвесторлар күп. Авыл хуҗалыгы, машина төзелеше, сәнәгать тармакларында күбрәк эшли алабыз. Ике ил арасындагы хезмәттәшлек тагын да ныгыр дигән өметтә кала кыргызлар. В Кыргызстане успешно состоялся референдум по принятию новой редакции Конституции. Кыргызстанда яңа конституция буенча референдум узды. Хакимият формасы итеп президент формасы сайланды. Яңа министрлар кабинеты форматында эшли башларга җыенабыз. Россиядән алган вакцина өчен рәхмәтлебез. Халык аны көтте.
Шуннан соң Михаил Мишустин Әрменстан премьер-министры вазифаларын башкаручы Никол Пашинян белән очрашты. Хөкүмәт рәисләре илләр арасындагы товар әйләнеше турында сөйләште. Ул 10%-ка кимегән. Михаил Мишустин хәлне үзгәртү өчен яңа тәкъдимнәр кирәклеген искәртте. Это в первую очередь разблокирование всех экономических и транспортных связей. Хәзер уртак хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр бик күп. Икътисади һәм транспорт элемтәләрен яңадан торгызу яңа мөмкинлекләр ача. Россия сезгә ярдәм итәргә тырыша. Товар әйләнешен арттыру өчен ике илгә дә бер-берсенә инвестицияләр кертергә тәкъдим итә. И все мы знаем, что это один из значимых и развитых регионов России. Бүгенге очрашуга бик шатмын. Дөресен генә әйткәндә, Татарстанга беренче килүем әлеге республиканың Россиянең иң әһәмиятле төбәкләренең берсе икәнен барыбыз да белә. Ике ил арасында бүген хезмәттәшлек үз агымы белән дәвам итә. Моны әйбәт фактор дип саныйм. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан Кремлендә президент Рөстәм Миннеханов Кыргызстан, Үзбәкстан, Таҗикистан премьер-министрлары белән аерым очрашты. Ике арада хезмәттәшлек юлларын барлыйлар. Кыргызстан премьер-министрының Казанга беренче килүе инде иртәдән Улугбек Марипов Кремль белән хозурланырга да өлгерә. Көннең тәүге очрашуы да аның белән. Соңгы вакытта әлеге республика белән элемтәләр сизелерлек ныгый. 2 айлык Рөстәм Миннеханов Мәскәүдә Кыргызстан президенты Садыр Җаппаров белән очрашкан иде. Бүген исә анда билгеләнгән хезмәттәшлек юлларына аерым тукталалар. Наши контакты с кыргызскими коллегами расширились. Пандемия, конечно, немножко всех нас отбросила, но вот сейчас есть возможность в очном формате работать. Татарстан компанияләренең Кыргызстан белән эшләү тәҗрибәсе бар. Бүген аларда 5000-гә якын КАМАЗ машинасы эшли. Татнефть дизель ягулыгы, бензин, автомобиль шиналары җибәрә. Узган ел нәтиҗәләре буенча ике арада товар әйләнеше 41 миллион доллар булган. Күрсәткечләрне арттыру өчен мөһим юнәлешләр аларга КАМАЗ, ЕЛАЗ техникасы, вертолетлар сату. Татхимфарм препарат җәмгыяте исә Кыргызстаннан дару ясау өчен үсемлек чималын кертү белән кызыксына. Кыргызстан премьер-министры сәүдә-икътисади хезмәттәшлекне ныгытуда мөмкинлекләр зур булуына сызыклый. Татарстан Очень красиво. Сейчас мы посетили Кульшаревка Баркалик. Будет Тарах Абданчон. Здесь история действительно, как вы отметили, связывает большая история. Тем более без Тугамбас, телевизор, Визбир, Рөстәм Миннеханов Кыргызстан делегациясын киләсе елга ислам кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган бәйрәм чараларында катнашырга чакырды. Гомумән туристлык өлкәсен активрак үстерү кирәклеген белдерә. Аерым алганда Казан һәм Бишкек арасында туры һава юлын кабат ачу тәкъдимен җиткерде. Көннең икенче яртысында Рөстәм Миннеханов Үзбәкстан премьер-министры белән очрашты. Сәүдә-икътисади элемтәләрне ныгыту, уртак проектларны тормышка ашыру турында сөйләшәләр. Узган ел товар әйләнеше 156 миллион доллар була. Пандемия сәбәпле 20%-ка кимү күзәтелә. Развитие сотрудничества между нашими республиками направлено на укрепление отношений России и Узбекистана. Мы в последнее время активно взаимодействуем с узбекскими партнерами. Уртак предприятиеләр бар. Быел Ташкенттан ерак түгел КАМАЗның ресурс үзәген төзи башларга җыеналар. Татнефть һәм Ташкент өлкәсе хакимияте арасында хезмәттәшлек турында килешү гамәлдә. Фән, мәдәният, туризм, спорт өлкәсендә элемтәләр ныгый. Без Татарстан хөкүмәте белән бергә хезмәттәшлек буенча төгәл нәтиҗәләргә ирешү өчен эшләячәкбез. Уртак проектлар хакында Рөстәм Миннехановның Таҗикстан хөкүмәте рәисе Кохир Расулзада белән очрашуы барышында да сөйләштеләр. Монда билгеле булганча, тиздән Казан һәм Дүшәмбе арасында туры һава юллары ачылачак. Бу республика предприятиеләренә элемтәләрне активлаштыру мөмкинлеге бирә. Товарооборот, как я уже сказал, небольшой, но у нас огромное желание работать в вашей стране, прежде всего компания КАМАЗ. Таҗикстандагы милләттәшләребезгә булышлык өчен Рөстәм Миннеханов әлеге илнең хөкүмәт рәисенә аерым рәхмәтен җиткерә. Хәзер анда 17 мең татар яши. Кохир Расулзада Татарстан белән авыл хуҗалыгы, энергетика, сәнәгать һәм гуманитар тармактагы хезмәттәшлекне югары бәяли. Прежде всего хотел бы отметить, что мы высоко оцениваем. Сезнең безнең республикага 2019 елда булган сәфәрне югары бәялибез. Ул ике арада хезмәттәшлек юлларын билгеләү өчен яхшы мөмкинлек булды. Без бөтен уртак планнарны тормышка ашыра алырбыз дип ышанабыз. Казан Кремлендә бүген Евразия икътисади комиссиясе коллегиясе рәисе Михаил Мясникович та булды. Берлеккә кергән илләр белән хезмәттәшлекне үстерү Татарстан өчен өстенлекле юнәлеш ди президент. Узган ел нәтиҗәләре буенча товар әйләнеше 1,5 миллиард доллар булган. Берничә уртак икътисади проект тормышка ашырыла. Евразия берлегенә кергән илләрдә 300 меңнән артык милләттәшебез яши. Республика уку йортларында бу илләрдән килгән 2000 студент белем ала. Президентның эш көне тыгыз иде. Иртәгә Евразия хөкүмәт ара советы вәкилләре белән очрашулар дәвам итәчәк.
киләчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Бүген бүтін ил белән җиңү диктанты яздык. Онда Татарстаннан 8000-гә якын кеше катнашты. Мәктәп укучылары, мөгаллимнәр, студентлар, эшчеләр, хәтта 91 яшьлек әби дә бар иде. Диктант дип аталса да, ул аның гадәти форматында түгел. Бу акциядә катнашучылар сугыш чоры белән тест сорауларына җавап бирде. Ничек башкарып чыктылар соң? Илдар Софиуллин күреп кайтты. Әлмәттә яшәүче Александра Корсакова сугыш афәтен үз күзләре белән күргән. Аңа хәзер 91 яшь. Бүген ул да җиңү диктантын яза. Верила всегда, что мы победим. Җиңәчәгебезгә һәр чак ышана идем. Әти дә киткән чакта әйтте. Без 6 ай эчендә дошманның башына җитәбез диде. Каждая цифра, символ записывается в отдельную клетку. Казанның 98-нче мәктәбе укучылар, мөгаллимнәр, кадетлар, хәтта министр да һәммәсе дә җиңү диктантын яза. Сугышка киткәндә безнең минем үземнең әнигә 20 көн булган. Ул әтисен күрмәгән, ул белмәгән. Менә шулай итеп без бабайны күрмичә. Булат Хәсәнов 11-нче сыйныф укучысы җиңү диктантын беренчеләрдән булып язып чыкты. Сугышта катнашкан бабасын ул горурлык хисләре белән искә ала. Минем карт бабаем ул сугышта катнашкан Хәсәнов Мөхәммәд Фатых Хәсән улы. Ул Украинада сугышта катнашкан, шунда үлгән. Минем карт әбиләрем шулай колхозда эшләгәннәр. Минем бабаем сугыш вакытында туган, зур гаиләдә. 9 майга әле 10 көннән артык вакыт булса да, мәктәпләрдә инде бүгеннән үк җиңү бәйрәме, шундый мөхит хакимлеге дә килеп кергәч, менә шундый хәрби рухтагы җырлар яңгырый. 3нче катта җиңү диктантын язалар. Гомумән республика буенча 159 урында җиңү диктантын язып карарга мөмкин. Мәктәпләрдә, югары уку йортларында гына түгел, хәрби частьләрдә, хәтта сәнәгать оешмаларында да үзеңнең тарихи белемеңне сынап карарга була. Монысы Казан Кремлендәге тарихи парк. Бирдә дә дистәләгән кеше сугыш чоры белән бәйле 20 сорауга тест рәвешендә җавап бирә. Моның өчен 45 минут вакыт каралган. Мне кажется, связано во многом еще и с тем, что... Соңгы вакытта Бөек Ватан сугышы турында ялган мәгълүмат таратучылар да бар. Без тарихи дөреслекне сакларга тиеш. Безнең өчен үзләренең гомерләрен биргән әби бабайларның рухына булсын инде. Шуларны искә алу хөрмәтеннән килдем. Бөтен кеше аны белергә тиеш. Минемчә, бик күп кеше катнашырга тиеш монда. Җиңү диктантын бүген Татарстан Милли музеенда да яздылар. Тарихи белемнәрен тикшерергә Росгвардия хезмәткәрләре килгән. Чаллыда бүген 1000-гә якын кеше җиңү диктантында катнашты. Шәһәрнең 17 мәктәбендә һәм 2 югары уку йортында тарихи дәрес бара. Нәзимә ханым Закирова да бирдә иң өлкән катнашучы. Сугыш турында сөйли башласа, күзләренә яшь килә. Бөек Ватан сугышы белән минем бөтен тормышым бәйләнгән. Чөнки беренчедән әтием бөтен туганнары белән, алар 5 малай булганнар, барысы да сугышка китеп, барысы да һәлак булганнар. Хәтер югалмасын өчен белем кирәк. Бу җиңү диктантының шигары. Быел 3нче тапкыр уза. Татарстанда бу чарада 8000-гә якын кеше катнашты. Илдар Софиуллин, Рамил Шайдуллин, Илшат Аипов, Филза Хамидуллина, Гадел Меңдубаев, Алмаз Зиятинов, Ирек Хабибуллин, Рамил Закиев. Яңа Гасыр каналы. Хатын-кыз ветераннарга, тыл хезмәтчәннәренә төрлечә ярдәм итү, сугыш турында хатирәләрен язып алып, фотогалереяга туплау. Алар батырлыгын яшь буынга җиткерү. Бу Дәүләт Советының Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге оештырган сугыш хатын-кыз йөзле була алмый проекты буенча башкарылган эшләр. Бүген Татьяна Ларионова аңа нәтиҗә дә ясады. Сугышта катнашкан, тылда эшләгән хатын-кызларга диспансеризация уздырылган, торган җирләре тәртипкә китерелгән, пандемия вакытында һәр төрле ярдәм дә күрсәтелә. Хәзер ковидка каршы вакцина кадату оештырыла. Бу проект дәвам итәчәк. Хатын-кыз депутатлар республикадагы 22 меңнән артык тыл хезмәтчәнен шефлыкка алган. Наш проект, он действительно... Без башлап җибәргән бу проект чынлап та ветеран хатын-кызларга игътибарны арттырды. Аларның проблемаларына тагын да җитдирәк карарга этәргеч бирде. Сугыш чоры хатын-кызы батырлыгын бөтен өчен барлыгы белән күз алларга мөмкинлек ачты. Бүген республиканың югары судан 26 ел җитәкләгән Геннадий Баранов 80 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Ул бөтен гомерен законнарның тиешенчә үтәлүенә һәм җәмгыятьтә гаделлек урнаштыруга багышлый. Югары суд белән республика өчен иң катлаулы елларда идарә итә. Бүген ул котлаулар кабул итте. Җаваплы да, хәвефле дә вазифада хезмәт куеп, ничек соң юмор хисле һәм иҗади шәхес булып калырга мөмкин. Бу турдагы сюжетны без хәзер сезгә тәкъдим итәбез. Сейчас это когда утром очень хочется бежать на работу,
а вечером хочется бежать домой. Геннадий Баранов күн-төн хезмәттә булган чакларын шулай сагынып искә ала. 80 яшьлек юбилейна да ул коллективка югары судка килде. Монда аны үзе туплаган коллектив каршылый. Находится в своем детище, со своими воспитанниками, со своими учениками. Хезмәт юлын 67 елда Казанның Киров районы суды халык хөкемдары вазифасыннан башлаганда ук Геннадий Баранов көчле оештыру сәләтен күрсәтә. 5 елдан аны югары судка чакыралар. 1973 елдан ул 12 ел рәис урынбасары булып тора. 85 елдан башлап 26 ел дәвамында югары судның алыштыргысыз җитәкчесе була. Очень приятно, находясь в отставке. Отставкада булгач эшемне бик сагынам. 55 ел эшләдем, 44-тен судья буларак. Бу еллар күз ачып йомганчы бер көн кебек үтеп китте. Мин тормышым белән канәгать. 90-нчы еллардагы катлаулы җинаять эшләре, 2000нче еллар башындагы җинаятьчел төркемнәр буенча хөкем карарлары барысы аның катнашында чыгарыла. 2003 елдан шаушулы эшләрне присяжныйлар белән карый башлыйлар. Судьяларга, сакчылар ялларга туры килгән чакларда була. Я использую именно тот опыт. Мин бүген дә аннан үрнәк алып, аның тәҗрибәсен топлап, аның алымнарын кулланып хезмәт куям. Озак еллар Геннадий Баранов җитәкчелегендә эшләвемне зур бәхет дип саныйм. Шуңа без аны җитәкче буларак кына түгел, укытучыбыз дип кабул итәбез. Геннадий Барановны еш кына федераль дәрәҗәдәге җитәкче дип атыйлар. Россия һәм Татарстанның атказанган юристы, фидакар хезмәте өчен медальләре, мактаулы орденнар иясе, бүген Татарстан президенты кушуы буенча дәрәҗәле бүләкләргә дуслык орденында өстәлде. Геннадий Баранов республика җитәкчелегеннән җылы котлаулар кабул итә. Знаем и высоко ценим вас, как блестящего, авторитетного профессионала, чуткого, отзывчивого человека и внимательного, мудрого собеседника. Общаться с вами всегда необыкновенно легко и приятно. Всю свою сознательную жизнь вы посвятили служению правосудию, проработав без малого 40 лет в Верховном суде Республики Татарстан, возглавляя его в течение 26 лет в самые судьбоносные годы. Ваша принципиальность, порядочность и твердое исследование духу закона всегда служили нравственным ориентиром для судейского сообщества нашей республики. А ваше стратегическое мышление и безусловный авторитет позволили успешно реализовать множество важнейших реформ, повысивших открытость судопроизводства и качество правосудия. Кызлардан ихлас елмаюлар, хезмәттәшләрдән рәхмәт сүзләре, күпләр Геннадий Баранов булышлыгы белән хөкемдар һөнәрендә үз юлын таба. Сәнгатьле итеп шигырьләр укый, сырасаң җырлап та җибәрә ала. Очень приятный человек. Аның белән уралашу рәхәт, укымышлы, зирәк, зыялы, югары һөнәри осталыкка ия хөкемдар. Мин аның җитәкчелегендә 23 ел эшләдем. Шул дәвер эчендә бер тапкыр да Геннадий Михайловичның кемгәдер тавыш күтәргәнен ишеткәнем булмады. 2011 елда лаеклы ялга китсә дә, Татарстан югары судында ул булдырган мөхит әле дә саклана. Бу бина Геннадий Барановка үзенчәлекле һәйкәл дип шаяртып сөйли аның хезмәттәшләре. Чөнки 2002 елда аның нигез ташын нәкъ Геннадий Михайлович салган. 2009да аны тантаналы рәвештә ачалар. Шуннан бирле Татарстанның югары суд бинасын хөкем сарае дип атыйлар. Геннадий Баранов монда әле 90 яшьлек юбилейна да килергә хыяллана. На ближайшее десятилетие, чтобы встретиться через 10 лет. От всей души желаю вам, прославленному ветерану судебной системы Татарстана, доброго здоровья и благополучия. Мир и добра вашему дому. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Батыршын урамындагы йортта булган шартлау белән бәйле яңалык исегезгә төшерәбез. Шартлаткычлар ясау белән шөгыльләнгән 49 яшьлек Эрик Нуриев яшәгән фатирны тентү вакытында гадәттән тыш хәл килеп чыккан иде. Хукук саклаучылар дары һәм патроннарны подъездга алып чыга башлагач алар шартлый. Башта әлеге иратка карата шартлаткыч матдәләрне законсыз саклау маддәсе буенча җинаять эше ачарга теләделәр. Әмма бүген Казанның Совет районы судында Эрик Нуриев кулга алынды. Аңа куркыныч ысул белән 2 яки аннан да күбрәк кешене үтерергә теләү я һәм полиция хезмәткәрләре тормышы өчен куркыныч тудыру матдәләре буенча гаеп белдерелде. Суд тикшерүченең үтенечен канәгатьләндерде һәм гаепләнүчене 2 айга СИЗОга җибәрде. Эрик Нуриев үз гаебен танымый. Су алтын бәясенә төшә. Ни өчен Татарстанда скважиналар казу 2 тапкырга кыйммәтләнгән. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Бүген Татарстан Дәүләт Советы рәисе, Татарстан Халыклар Ассамблеясы Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин парламент бинасында ассамблея филиаллары һәм вәкилләре, халыклар дуслыгы йортлары үзәкләре җитәкчеләре белән очрашты. Семинар барышында ассамблея эшчәнлегенең сыйфатын яхшырту юлларын эзлиләр. Фәрит Мөхәммәтшин белдергәнчә, ассамблея милләтара эш буенча ресурс үзәге ролен үти, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан һәр районда күп санлы чараларда оештырыла. Татарстан президенты ярдәме белән халыклар дуслыгы йортларының матди техник базасы да яңартылачак. Шулай ук Дәүләт Советы рәисе халык санын алда катнашырга чакырды, чөнки аның нәтиҗәләре буенча алга таба илнең милли сәясәте формалашачак. Именно муниципальным образованием вам, коллеги, принадлежит ведущая роль в деятельности по стабилизации и укреплению межэтнических отношений в Республике Татарстан. Сколько бы мы здесь не увещевали, не говорили, а конкретная работа с людьми непосредственно идет на местах. Хафиз Миргалимов белән Артем Прокофьев КПРФның үзәк комитеты составына сойланды. Мондый карар партияның Россия съездында кабул ителә. Аның нәтиҗәсе турында бүген КПРФның Татарстандагы бүлегендә сөйләделәр. Мәскәүдә узган съездда коммунистлар эшләренә йомгак ясап, үз җитәкчеләре итеп кабат Геннадий Зюгановны сойлады. Партияның алда торган бурычы Дәүләт Думасына сайлауда катнашуларда Татарстан коммунистлары аерым төбәк исемлеген тәкъдим итәргә җыена. Исегезгә төшерәбез, узган сайлауда алар Ульяновскидагы вәкилләре белән берләшкән иде. Кандидатлар буенча төгәл карар июньдә кабул ителәчәк. Безнең алдыбызда зур бурыч тора. 19 сентябрьдә безнең 42 депутатыбыз түгел, может 150-160 депутатыбыз булырга тиеш Госдумада. Аның өчен һәрбер безнең яклаучыбыз һәм без үзебез көнен төнгә ялгап, һәр көнне изикле рәвештә эшләргә тиешбез. Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов бүген телефон аша халык мөрәҗәгатьләрен кабул итте. Сораулар төрле. Яшел Үзән шәһәрендәге күп фатирлы йортка инде бер ай дәвамында су килмәй. Җир астындагы турба тишелгән. Бу атна ахырына су булырга тиеш ди Илдар Гыйльметдинов. Әтнәдән шалтыратып ветеринар һәм физик мөмкинлеге чикле булган аскерымлы кешеләр өчен район газетасына язылуда ярдәм сорыйлар. Укытучы гызрыда игътибарга алынды. Шулай ук халыкны кайбер урам һәм авыл атамаларының дөрес язылмавы да борчый. Bütün sorularını işe alabız. Bizning için һәрбер безнең сайлаучының сүзе әһәмиятле һәм без мөмкин булган кадәр үзебезнең бергәләп район, республика министрлыклары белән бу мәсьәләләрне безгә хәл итәргә кирәк. Әлбәттә безнең сүзне дә алар тыңлыйлар, инде тизрәк хәрәкәтләнә башлыйлар дип әйтәсем килә. Татарстанда коронавирустан тагын 3 кеше вафат, 76 һәм 85 яшьлек хатын-кызлар, 72 яшьлек ир кеше. Республикада соңгы тәүлектә тагын 38 кешегә ковид диагнозы куелган. 13 хастаханәдә, калганнары өйдә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. Ил буенча соңгы тәүлектә 9000-нан артык кешедә вирус ачыкланган. Республикада коронавируска каршы прививканы 243 меңнән артык кеше ясаткан. Шуларның 157 меңнән артыгы икенче дозасында ала. Фәнни эшләрен башлангыч сыйныф укучылары да тәкъдим иткән. Бүген Казандагы Адымнар күп телдә белем бирүче мәктәбендә Россия күләм фәнни гамәли конференция узды. Татарстан районнары һәм Россия төбәкләреннән 160 укучы иҗади тикшеренү проектларын алып килгән. Яшьләр телне һәм мәдәни мирасны ничек сакламакчы? Аларның фәнни эшләре белән Илгиз Шәкүров танышып кайтты. Бәдәне, малайлар, абыйлар, әтиләр, бабалар кияләр. Нурлаттан Василия Җамалова конференциягә әбисенең сандыгы белән килгән 3нче сыйныфта гына укыса да мәдәни мирасыбызны саклауга өлеш кертә ул. Татар халкының милли киемнәрен һәм бизәнү әйберләрен өйрәнгән. Мин анда күрсәттем, нинди түбәтәләр бар, нинди колфаклар, әбиләр киделәр, нинди йөзек әбие киде. Василия бу эшен укытучысы белән бергә башкарган, ә сандыктагы әйберләрне сыйныфташлары җыешкан, проектның киләчәген дә уйлап куйганнар инде. Бу әйберләрнең күбесен класста калдырып, безнең үзебезнең почмак бар, шул борынгы почмак шунда калдырып, балаларга сөйләп, инде аннан соң инде яңа әйберләр туплап инде истибарабыз. Телләргә һәм мәдәни мираска багышланган Бөтен Россия фәнни гамәли конференциясе Адымнар полилингваль комплексында узды һәм бу очраклы түгел. Белем бирү күп телдә булгач, биредә укучылар милләт-ара татулык рухында тәрбияләнә. Үз эшләрен Татарстан районнары һәм Россиянең 17 төбәгеннән 160 укучы тәкъдим итте. Татарстанда булган туган телләргә, безнең мирасыбызга, мәдәниятебезгә игътибарны Россия күләмендә дә шушы фикерләрне тарату. Каждому из нас необходимо
необходимо помнить свое прошлое. Фольклор туган якны өйрәнү һәм тарих, милли мирас, татар поэзиясе һәм драматургия юнәлешләр күп төрле. Эшләрнең дә ниндие генә юк. Алар татар, рус, инглиз телләрендә. Мәсәлән, Диана Кульметьева Россия шәһәрләре сурәтләнгән күлмәкләр теккән. Казан, Санкт-Петербург, Мәскәү. В нашей школе Бу күлмәкләрне төрле чаралар уздырганда кияргә була. Алар кешеләрдә шәһәрләр белән кызыксыну уятыр дип уйлыйм. Алабугадан Азат Хәйруллин исә танылган кешеләрнең Инстаграмдагы никларын өйрәнгән, киләсе фәнни эшен интернетта татар телен куллануга багышларга тели. Инстаграмда берничә кеше куя, мәсәлән, Тәслимә апа сүзен куя, кемдер хайваннарның кушаматын куя. Чарада укучылар белән бергә укытучылар да үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Телләр һәм мәдәни мираска багышланган Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе быел беренче тапкыр узды. Киләчәктә оештыручылар аны катнашучылар географиясын тагын да киңәйтеп, ел саен үткәрә башларга ниятли. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә су юлы ачыла. Идел һәм Камада теплоход һәм метеорлар йөри башлаячак. Бу хакта Татарстан транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында хәбәр иттеләр. Казан елга портыннан Студенец аша Садоваяга, Югары Ослан аша Печищега, Ташкабак һәм Шлангага кадәр көн саен рейслар оештырылачак. Башкаладан теплоходлар шулай ук Түбән Ослан, Ключище, Матюшино һәм Кызыл Байрак авылына юл тотачак. Моннан тыш май бәйрәмнәрендә Зөягә кадәр рейслар Болгар һәм Тәтешкә тиз йөрешле линияләрдә планлаштырыла. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы һава саклана. Республикабызда көчле җил тына, явым-төшемнәр кими. Шулай да төнлә урыны белән кара төшү ихтимал. Туфрак үстедә һавада урыны белән -2 градуска кадәр суына. Төн якын чыгышта көндез 10 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевскта алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр юк диярлек. Атмосфера фронты тәэсирендә алда көннәрдә явым-төшемнәр арта, җил көчәя дип кисәтә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, көндез урыны белән көчле җил көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы булачак, шулай да һава шартлары уңай саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртән көн кояшлы булса да кичкә тагын болытлы. Әлегә һава шартлары нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да иң матур кояш күңелдәгесе ди акыл ияләре. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарс банктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап аласыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 16 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 46%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-мин булыгыз.